Сулыклар буенча безнең узган шимбәдә министр чыгыш ясады, кабул белән Рафик Җәүдәтович. Республикада ситуация әйбәт түгел. Бик кызу торды бит узган атнада. Шуңа күрә батып үлүләрне булдырмас өчен әйдәгез без үзебездән торган эшләргә тиеш. Хөрмәтле авыл башлыклары, мин сезгә мөрәҗәгать итәм инде. Узган елда безнең булды Суксу җирлегендә бер бала безнең. Шул вакытта быел булды Мәсәде җирлегендә. Шулай бит безнең. Шуңа күрә менә мондый фаҗигалы хәлләрне булдырмас өчен нәрсә эшләргә кирәк? Мияссәр, сиңа сүзне бирәм. Хәерле көн. Исәнмесез. Микрофонга якынрак килеп сөйлә әле. Бүген көн тәртибенә куелган мәсьәлә бик урынлы һәм вакытлы. Көннәрнең болай кызу тору авыл халкын, район һәм авыл халкын көннән-көн күбрәк су буйларына ял итәргә, су коенырга өндәп кенә тора. Бу үз чиратында суда бату буечаклары, анда фаҗига булуны арттыра. Әгәр статистикага килгәндә, көн саен республика сулыкларында өч кешедән алып алты кешегә кадәр. Бүгенге статистика белән тагын. Көн саен, да? Көн саен, көн саен диләр. Менә бүген тагын ике кеше турында информация керде район буенча. Кайда ул? Район берсе Казанда, берсе Республика буенча. Республика буенча. Республика буенча төзү бара. Берсе Чаллыда. Күпчелек вакыт биргәнчә суда исерек хәлдә су коенырга җиһазландырылмаган урыннарда кешеләр бата. Русча әйткәндә, пьяное поколение. Кызганычка каршы, сулыкларда балаларның да гомере өзелә. Балаларның үлемендә 100 процент диярлек олы кешеләр гаепле. Бу нәрсә белән бәйле? Иң беренче, балалар үзләре генә, олы кешеләр каравыннан башка су буена баралар һәм суга керергә рөхсәт итү аркасында. Икенче очракта балалар белән олылар су буена килә, ял итәләр, үзләре кәеф-сафа кора, шашлык пешерә, башка эш белән мәшгуль. Шул вакытта балаларны күздән ычкындыралар һәм фаҗига килеп чыга. Быел республикада Казан шәһәрендә булды. Әтисе биш яшьлек баласы белән су буена бара. Баласын запускать итә су буена, үзләре яр буенда. Күрә, что баласы бата башлый, салган хәлдә җибәреп керә коткарырга дип. И баласы һәм үзе суга батып үләләр. Былтыр безнең район җирлегендә дүрт кеше гомере суга батып өзелде. Шуларны әйтеп китәм. Иң беренчесе безнең 19 июнь көнне менә глава яңа әйтеп китте, Маңгыкаев дигән кеше 11 елда, 8 яшьлек бала, тоже әти-әниләренә башка су буена киләләр, уйныйлар, берсен берсе этеп төшереп суга төшерәләр, арасында алты кеше берсе йөзә белми, и сабый суга батып үлә. Икенчесе безнең Галиев Ришат Хафизович 58 елда, тоже исерек хәлдә, үзе безнең дамбада чишенә, суга керә, И батып үлә. Өченче кеше безнең Пучы авылында Шәймәрданов Мирзагали дигән кеше тоже Пучы авылының уртасында диярлек, сазлыкта аның үле гәүдәсен табып алалар. Дүртенче кеше безнең былтыр Ахун авылында олы апа инде ул, 55 нче елда Сөн ярыннан җыгылып суга төшә һәм шунда батып үлә. Быелгы история менә глава Илнур абый әйтеп китте. Каюмов Рәмзил дигән кеше тоже Практически ул фактта ул авыру кеше була инде, эпилепсия белән чирләгән кеше була. Плюс шуның өчен бер су алганда аның кесәсендә аракысы да бар иде, эчкән була. Төймәсе тишек плюс к тому еще чирпәйтеп тора, торган су белән бата торган сит куярга керә. И кичке сәгать алтыда кереп китә. Иртән генә туганнары бергә бара. Шуның без тапканда ул үле хәлдә була. Шуңа күрә бу күңелсез хәлләрне булдырмас өчен без нәрсә эшләргә тиеш соң? Иң беренче пропаганда, халыкка аңлату эшләре алып бару. Менә, примерно әйткәндә, коронавирус вакытында урамнарда маскасы яки перчаткасыз бер кеше дә күренмәде дияргә була. Чөнки безнең телевидение, радио, смс аркылы бөтен тарафтан да безнең пропаганда барды, шулай бит? Ә бу суга бату буенча да шундый ук эшләр алып барсак, видимо, безнең тоже халыкка барып җитәр иде. Мондый куркыныч хәлләр, күңелсез хәлләр барырга килмәс иде. Шуның өстенә еще коронавирус вакытында зур гына күләмдә штрафлар каралган бит инде. Әгәр дә без тоже, безнең әйтеп китәрбез соңрак, тоже безнең бу суга керү буенча необорудованный урыннарда су кергән өчен тоже штраф санкция каралган. Аларны куллансак, тоже нинди дә булса влияние ясар иде. Икенчесе, район җирлекләрендә барлык сулыкларда рейдлар үткәрү, фото-видеоматериаллар ясау. Безнең бит бу чакта куллана торган аерым чаралар да бар. Шуңа күрә безнең Беренче чиратта инде предупреждение белән 1000 сумга кадәр штраф салабыз. Инде юрлицаларга анда тагын да күбрәк штрафлар каралган. Тик рейдлар килгәндә без үзебез Актаныш һәм Актаныш бар җирлекләренә кергән сулыкларда рейдлар уздырабыз. Монда инде шушы җирлекнең авыл башлыклары катнаша, телевидение, радио работниклары катнашында беседа үткәрәбез, памятка тараттык. Менә күргән җирлектә инде әйтәсе килә, карыйбыз, менә әйтәбез бит, аншаклар урнаштырырга, су керү тыела дигән знаклар куярга дип. Карап барабыз. Күпчелек җирдә огромный бер олы күлдә та бер аншак, та совсем юк. Булганы да инде аның та ук карлык түгел шунда, та камыш арасында калган, камыш басып киткән, та каядыр читтә. Ә именно кеше булган җирдә, кеше су керә торган җирдә андый аншаклар күренми. Рейд вакытында кешеләргә замечание ясыйбыз, алар инде безгә открыто әйтәләр, что действительно монда бернинди запрет юк. Авыл башлыклары кайда нинди сулыклар бар, кайда су коенырга ярамый, анда обязательно такталар элеп куеп чыгыгыз. Бу җирдә су керергә тыела дип. Шуңа күрә бу обязательно берәрсе белән берәр хәл булса, тикшерүгә китсә, сез гаепле буласыз. Менә шуны хотя бы сезнең белән башкарып чыгара алабыз. Без инде круглосуточно сак та куя алмыйбыздыр бөтен сулыкларга. Ну менә бу потенциально кеше керердәй һәм незаконно булган сулыкларга менә аншлагларны без сезнең белән куеп чыгарга җаваплансы тиеш. Аншаклар булмый икән, о запрете купания дигән шулай бит инде. Без бернинди протокол или нәрсә төзи алмыйбыз. Ә республика көн саен именно протокол. Безнең йөргән комиссия рейдларның бөтен мәгънәсе, безнең инде результаты, без көн буена йөреп рейдта булабыз икән, значит чара күрү, протокол төзү. Шунда булган исерекләргә, шунда булган тиеш булмаганда су коенган кешеләргә. Безгә ким дигәндә задача куйдылар район буенча 5-6 протокол тору. Менә әле безнең бүгенге көндә, ятта безнең ятты, бүгенге бер протокол да төзелмәгән. Шуңа күрә безнең район республика каршында соңгы рәтләрнең берсендә тора. Аншлаглар куеп чыгайык без, кайда безнең тиеш булмаган сулыклар бар. Шуңа күрә менә аны без сезнең белән башкарып чыгайык. Ул бер генә елга кала торган түгел. Шуңа язгач язгыз әйбәтләп яздырып, әйбәтләп элеп куегыз. Исемне генә дә булмасын, дөрестән дә кеше күрә торган җирдә булырлык булсын. Үзегез дә рейд ясап чыгыгыз. Җирлекләр зур түгел бит инде. Кайда инде бер урын, ике урын инде ул су керә торган урын. Кайда ки безнең елгалар юк, Сөн буенда кемнәр түгел. Ну, Сөн буенда кайда су керә торган җирләр алар билгеле инде безнең. Шуңа күрә менә шуны без сезнең белән башкарып чыгыйк. Балаларыбызны саклыйк беренче чиратта, олыларыбызны саклыйк. Район халкын су батып үләргә тиеш түгел район кешеләре безнең.